Ике районның яшь мөгаллимнәрен үзара җыеп тәҗрибә алмашу Мөслимдә икенче тапкыр оештырыла. Укытучылар аллеясы Тукай скверы белән танышканнан соң укытучылар Габдулла Тукай исемендәге Мөслим урта мәктәбе эшчәнлеге белән таныштылар. Биредә психологик педагогик юнәлештәге сыйныф укучылары һәм остазлар катнашында эшлекле иртәнге аш оештырылды. Безнең район инде гомумән мәгариф системасы авылга киткән. Бездә бик күп яңалыклар бар. Шушы яңалыклар, яңа проектларны күрше дусларыбызда алып китәрләр дип өметләнәбез. Көн дәвамында яшь мөгаллимнәр Мөслим лицейында һәм гимназиядә ачык дәресләр, мастер-класслар карадылар. Мондый чаралар педагогик осталыкны үстерү, яңа идеяләрне тормышка ашыру өчен бик кирәк. Үзебезнең яшь педагогларыбызны алып килдек. Бүген биредә яшь педагоглар өчен икенче тапкыр районда зур слет үткәрделәр. Биредә инде безнең инглиз теле һәм математика укытучылары. Ничә генә тапкыр без Мөслимдә булсак та, ул безне инде ел саен гаҗәпләндерә. Һәр килгән саен мондагы яңа проектлар белән. Слетта районыбызның яшь укытучылары да ачык дәресләр бирде. Шул рәвешле аларга үзләре кебек үк заманча фикерләүче һөнәрдәшләре белән танышырга, элемтәләр урнаштырырга мөмкинлек туды. Бу мәктәпләр мине чын чынлыкта гаҗәпләндерде. Аларның ничек үз татар телен, үз байлыгы мирасын саклап калулары, мәктәптә шуны чагылтырулар белән мин үзем өчен бүген бик күп кенә яңа информация алдым дигән була. Һәм дә үзем уйлыйм, үземнең профессиональ эшемдә дә мин моны кулланырмын. Мондый слетлар минем практикамда беренче тапкыр. Барысы да бик ошый, барысы да бик оешкан төстә бара. Укытучылар үзләренең профессиональ дәрәҗәләрен күрсәтеп, безгә дәресләр күрсәттеләр, мастер-класслар үткәрделәр. Рәхмәт оештыручыларга. Мондый слетлар тагын да булып торсын. Слет үзара нәтиҗәле эш итүгә, белемнәрне актуальләштерүгә өйрәтүче интеллектуаль уен белән тәмамланды. Мөгаллимнәребезнең үзара элемтәләре өзелмәсен, осталыкка ирешү юлында уңышлар насыйп булсын дип телибез. Гөлназ Җәлилова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.